яшьләр. Әйемле син мин зәлем яғы, син дә минем яшьлегем таңы. Әйемле син мин зәлем яғы, син дә минем яшьлегем таңы. Безнең авылның табигатьлеге, аның бер очында кайын һәм нарат урманнары, икенче очында кош-корт яратып оя ясаган имән, зирек һәм усак катыш бик матур әрәмәлек. Әрәмә уртасында ям-яшел ашъяулык шикелле ел сайын сабан туйлары уза торган тигез алан. Бераз гына арырак елгага төшә торган иңкүлектә ак чәчәкле, чиялек белән күгәнлек тә бар иде. Авылның өченче ягында без көненә 12шәр мәртәбә су кыена торган төнбоеклы күлләр. Елгадан су кыенып туеп булмый торган иде без бала-чагаларга. Кара карлыган, кызыл бөрлөгән пешкән, еракларга сузылып киткән яшел болыннар иде. Болын читендә тирә-якта атаклы урман. Ул җилсез көндә дә әкрен генә шаулап утыра. Күкрәк киереп бер суласа, һавасы башымны әйләндерә. Без бала-чага бу якты дөньяда, бу нурлы авылда күпме генә яшәдек әле. Ә шулай да аның һәр агачы, һәр сукмагы, без иелеп суын эчкән һәр җырчы чишмәсе, төнбоеклы күлләре, выжлап чаңгы шуган һәр тауы, һәр песнәге һәм һәр шәүкәсе, һәр басу капкасы һәм һәр койма киртәсе, шул киртәгә башын салып торган сыерына кадәр, мөгрәп торган сыерына кадәр безнең күңелләребезгә якты эз сызарга, гомер буена сагындырып, сулкылдатып торырлык матур бер истәлек булып чәчәк атарга өлгергән. Ә ата-бабаларыбыз бу илдә күпме гомер сөргән. Барасызмы мин зәләгә, мин барам мин зәләгә шул. Туган яккаңа бармыйлар иш, туган яккаңа кайталар. Әйе, кайталар. Күз алдында тыгы авыллары искемәлкән Тулбай, Малтабар. Төннәрендә минем ничә тапкыр узганым бар яшькелектән. Үзләренә дә шәп сихри утлар җемелдиләр элегелектән. Сизмәгәнмен ахры, шул утлардан йөрәгемә ялкын үрләгән. Шылансам да көзге яңгырларда, сизмәгәнмен һаман сизмәгән. Эй, сезне соң ничек яратмыйсың? Күңелемә яшьли кергән җир, әткәм кияү, әнкәм килен булган, үзем гашыйк дип йөргән җир. Дуслар гаеп итмәс, үз өемдә икеләнеп нитеп тормасам. Мин зәләгә барам диеп түгел, кайтам әле диеп җырласам. Unutmadım. Туган якның мамык карын, котлам болытларын unutmadım. Күк чәчәкле болыннарның балкып торган кызыл ярын unutmadım. Никтер тагын ак бойларын, бүдерә яшел талын unutmadım. Яна кайттым. Тауларыңа менеп бастым, ярларыңа төшеп яттым. Иләсләнде күңел, онытырлык түгел. Бер ни дә туган якның, бала чакның unutmadım.
Тирә-якта авыллар бар эреле ваклы. Ләкин якыны юк җанга тулбай шатлы. Исемендә Татарстан һәм туган ил. Иң якын җир монда миңа. Иң якын җир. Дусларым, мине таныгансыздыр? Мин Салис апагыз Гәрәйбә булам. Сөрмә чишмәләренең суын эчеп, малайлар кебек ат өстендә җилдереп чабып, тиз башларын канатып йөргән кыз. Салис апагыз Гәрәйбә ул мин булам инде, дусларым. Ошыға килдім әлі бириге. Сибиле Чечек әдәби бирләшмәсенә сымга кала күрмим дип. Исәннәрмесез, хәерле көн барчагызга да. Менә бит, күпме язучылар, күпме шагыйрьләр җыелган бириге. Әллә инде мине Гөлшат апагызны гына көтәсезме? Минем исемем Гөлшат. Тик нигәдер мине Зәйнәп диләр. Урамнан шулай әкрен генә барам. Каршыма килеп чыккан ханымнар Зәйнәп апа дип кочаклап алалар. Туктагыз әле, сез бит мине кем беләндер бутыйсыз димен. Юк, бутамыйбыз. Сез бит шагыйрә Зәйнәп Гөлшатова диләр. Менә шулай инде бер кавым мине нигәдер Зәйнәп Гөлшатова дип йөрттеләр. Ижадыма килгәндә инде минем иҗатым күп кырлы. Мин шигырьләр генә иҗат итмәдем. Минем 100-гә якын җырым да бар. Минем җырларым көчле артистлар тарафыннан башкарылып, зур сәхнәләрдә яңгырый. Шулай ук бик күп пьесалар, сәхнә әсәрләре дә иҗат иттем. Әсәрләремне тамашачы бик җылы кабул итеп, көчле алкышларга күнде. Карагыз әле, Зәйнәп апа, Гөлшатова, бер әсәрегезне уйнап та күрсәтмәссез микән бүген? Уйныйбыз, нигә уйнамаска? Хәзер уйнап күрсәтәбез. Менә бүгенге көн кодагына суга торган әсәрләремнең берсе Тузган тораклар бетсен дип атала. Бер күренеш карап китегез. Ничек инде баланы әбисенә, туганнарына бирмичә, аны балалар йортына бирерләр микәнни? 4 бүлмәле фатир алам дип, ничек итеп хәзер кеше күзенә күренәм? Иремнең дуслары нәрсә дияр? Сың бу әбекәй кайда йөри микәнсең? Бүтән бала төрәсе адияллар, балага кирәк яраклы әйберләр әбекәйнең сумкасында иде бит. Йөридер инде шунда, кабинеттан кабинетка кирип, бала эзләп. Сың, анасы качканга баланың ни гаебе барсың? Балам. Китегез әле. Китегез. Subhanallah, enke koyan toptum, nişelizge toptum. Kitегез әле, кит. Бардым, кірдім, бәбікейімін ізлеп топtum. Министрның үзіне қадар бардым. Мен әйтем, менің бит ол ұнығымның ұнығы. Ишікні кибіткіне кірдім. Бәбікейім, әне жылы қорнылар ашылып біткен. Министр өзі бек әйбәт, бек яқшы кебір ұшырылып шықты бет. Жаны қайым. Enke, ni isimli kuşayık, eydeli Radik isimli kuşabız. Gitteli nindi Radik, İlmira, Vinira, bütünüzün isimleriniz ırdan gına tura. Üyde de ırlaşıp tuyup bitken sizden. Tuttarayım, izana, bebekeyim oğluma, mene, Allah bilse, Bulat diye isim kuşarbız. Bulat koykan, mine bölek alıp koykan deyip, jırlı üstəreyimi bala kaşçayım minin. Bulat, nindi motor isim enkeyey mi? Bigireklerden motor. Kurağız әлі, bir nerse kurmayayım. Ul karavat kaleskalar
Olmadığınız mı siz? Koyasın ol. Yok elenke olmadık mine bit kuresin bit. Gülmemiz kısan mında koyasın kalyaskına kravatına. Sen indi kısan pısan deyip şul bolanı ellemineyden siz bolanı Fatih'i şimdi ne toptum iken onu kabız deyip ölün biteli. Yok indenke nişe bolayın o şariti buyliysın. Kalyaska kravat koygısı mını mında. Bolanın onası koşkan bir. Sen bolanı bir üstelge koyup üstürüp bulmay. Kiler ki, ele bugün bu nisege bolgaş, vaxtıda ıtratırgan bir ebeğin etti. Kızı değil, şehirge koştu dey, ipteşler bilen güleyt iterge dey. Burşulmağız dey, Allah'ı birsa kızı koytur dey. Yaran men eytem koytur. Hoş kakıyırık, çelçip yürüy başlagaş koyup gitsin koytur. Allah birsa üstürübüz bolanı men eytem. Korale, onun dokumentleri, pasportları sende misin? Enke bütün dokumentları da pasportları üzümde soklana. Şolay bolgaç, eydeli oslarını oluşturup bolanı. Eydeli, Eydeli koyun. Ey bola, koyun. Öyle. İstermisiniz minzele menzilleri, kallarınız nişik? Meni tanıdınız mı? Nişiginde seni tanımasqa penzadanmamiz. Tanıdık. Siz bizning kutilgan qonağımız bulurga tiyir. Mine sizge birgina so'rovimiz bor Femzeman og'am. Siz nindi xotin qizlarni ham nindi irodlarni yaratmaysiz. Siz ani bekish yozaydingiz. Men irler kıyafetini çıkarıp yürgen xotin kızlarını yaratmayım. Xotin kız bulup söyleşken irlerini yaratmayım. Mine dürüst aytasiz Femzeman og'am. O'tirg'iz, siz bizning hurmatli qonağımız. Yarı men şundagina o'tirib qo'yarman. Kır kızları gide жылы yakta, buz koymagan yirak yerlerge. Tın havada moңсу tavuşları, selam bulup jilde tirbele. Savgullaşu жеңел деген сөзні ишетмедім әлі бір кімнен. Bir kır kızı kalgan ayrılıp, өзі ұшып барған түркімнен. İpteşlerin kovup jite almasa, yalnız başı kaya sıyınır. Bana karab, derin oyga şumdım. Tuğan dersiz yaşav kıyındır.